Исәнмез, кадерле укучылар. Мен сезне онлайн мәктәптә химия дәресендә күрүемә бик шатмын. Без сезнең белән неорганик кушылмаларның гаҗәеп класслары буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Сез бүген дәрестә тагын бер классның химик үзекләре белән танышып үтәчәкбез. Ул тузларның химик үзекләре дип атала. Безнең өйдә, кухняда матдәләр бик күп. Без алар белән һәр көн эшлибез. Әйдәгез беренчесен карап алыйк. Мин алам сода, һәм салам пробиркага. Һәм анарда безнең өйдә бар сирке кислотасы. Һәм мин аңа сирке кислотасы салам. Концентрациясын киметтем бераз. Күреп торасыз, балалар, реакция бара. Мәк безнең килеп чыга, сода ул безнең туз, сирке кислотасы белән реакциягә керә. Икенче тәҗрибәне карап алыйк. Мәсәлән, безнең өйдә бар натрий хлориды аш тузы. Үзенә чиста кашык алабыз. Алам натрий хлориды. Салам пробиркага. Һәм шулай салабыз сирке кислотасы. Карыйбыз. Сез монда бернинди үзгәреш тә күрмисез. Демәк, бу аңлата туз безнең өйдә туз натрий хлориды. Сирке кислотасы белән реакция керми. Тузларның сетләр белән реакция кергәнне тәҗрибә карап алыйк. Алам тимер хлориды. Тимернең +3 тузлары барсы да сары төстә диярлек. Төсле булалар. Һәм мин анарга кушам натрий гидроксиды. Сез күрдегез, демәк, безнең үзгәреш барганлыгын. Реакция вакытында утырым барка килде, һәм ул кызгыл крен төстә. Демәк, безнең бүгенге дәресебезнең максаты булып, тузларның нинди матдәләр белән реакция кергәнен карыйбыз. Укучылар, әйдәгез тузларның химик үзекләре белән танышып үтик. Алдагы дәрестә сезнең белән беренчесен карап үттек, әйдәгез бүген яңадан аларны искә төшереп алабыз. Беренче кагыйдә. Туз плюс металл барлыкка килә. Яңа туз плюс яңа металл. Бу кагыйдәне төшкән вакытта, демәк, объективның металларның электрохимик эшләнеш рәтенә нигезләнеп эшлибез. Мәк, бирелгән металл булырга тиеш көчле. Без алабыз магнийдан сулдарак булган металларны гына, килеп чыккан яңа металл булырга тиеш көчсезрәк. Бирелгән туз булырга тиеш ири. Туз составында да актив металл булырга тиеш түгел, һәм аерым бирелгән металл составында да актив металлар булырга тиеш түгел. Демәк, беренче, икенче теркемшә металларын алырга ярамый. Теркемшә металларын алмыйбыз. Алар безнең булып тора чыгарылма. Шуңа күрә мин аларны сезгә сызам. Демәк, без алабыз магнийдан уңдарак булган металлар белән генә эшлибез. Тәҗрибәбезнең реакциясын язабыз. Без сезнең белән алдык купрум SO4. Аңа салдык тимер металлы. Һәм безнең тәҗрибә вакытында барка килде. Купрум үзе аерылып чыкты аска. Демәк, тимер кадак өстендә безнең аерым кызыл төскә керде, шулай бит. Һәм барка килде безнең феррум SO4. Тимер эремәләрдә валентлыгы була 2. Шуңа күрә безнең валентлык 2, сульфат кислотасының валентлыгы 2, барка килде феррум SO4. Карасак, реакция безнең тигезләнгән. Ике яктада атомнар саны тигез. Икенче кагыйдәгә күчәбез. Туз плюс кислота килеп чыга, яңа туз плюс яңа кислота. Бу кагыйдә белән эшләгән вакытта анда берничә кагыйдәләргә буйсына. Мәк, туз составында кислота калдыгы булырга тиеш көчсезрәк, көчле кислота көчсез кислотаны туз составыннан куып чыгара. Яки реакция вакытында барка килгән яңа туз, яңа кислота, барка килгән туз, яңа кислотада эрергә тиеш түгел. Шул чиракта гына безнең реакция бара. Алдагы дәрестә мин сезгә газ белән реакцияны язмаганым, әйдәгез газ белән реакцияны язып күрсәтәм. Мәсәлән, алабыз, безгә бирсен дип бакыр 2 нитраты. Тикшерәбез, бакырның валентлыгы 2, нитрат кислотасының валентлыгы 1-гә тигез. Шуңа күрә форма килеп чыга, купрум NO3 2ләтелгән плюс. Үткәрәбез, шушы эреме аша сероводород газы. Мәк, барлыкка килә безнең яңа туз. Яңа тузның формасы купрум S, купрумның валентлыгы 2, күкертнең валентлыгы 2. Ул безнең суда эреми, һәм кара төстә була. Һәм барыкка килгән купрум S безнең кислоталарда эреми. Плюс килеп чыга безнең кагыйдә буенча яңа кислота.
Nitrат кислотасы кишле кислоталардан санала, ләкин барка килә нитрат кислотасы эремәсе купрум S бакыр 2 сульфидын эретә алмый. Шуңа күрә бу безнең реакция бара. Реакциянең тигезлеген тикшерәбез. NO3 безнең сул якта 2 алынган һәм уң якка да тигезләр өчен куябыз 2-лене. Игътибар белән карасак, безнең реакциябыз тигезләнеп бетте. Килеп чыккан матдәләрнең исемнәре бакыр 2 сульфиды һәм нитрат кислотасы барлыкка килде. Тызларның алда химик үзекләренә күчик. 3нче химик үзеге. Тыз плюс селте, килеп чыга яңа тыз, яңа нигез яки амфотер гидроксид. Тыз составында нинди металл булуга бәйле. Без сезнең белән тәҗрибә карадык. Без тәҗрибәдә алдык сезнең белән тимер 3 хлориды, язам феррум хлор 3. Сары төстәгәреме безнең шулай бит. Анарга мин куштым натрий гидроксиды, язабыз натрий OH. Кагыйдә буенча килеп чыга яңа тыз, яңа нигез яки амфотер гидроксид. Безнең металлыбыз амфотер булганга күрә, безнең килеп чыга амфотер гидроксид. Барлыкка килә безнең натрий хлориды. Плюс феррум язабыз OH. Тимернең безнең сул якта валентлыгы 3-кә тигез, димәк уң якта да валентлыгы 3 булырга тиеш. Килеп чыга феррум OH эшләтелгән. Реакциянең тигезлеген карыйбыз. Тигез түгел икәнен күренеп тора, чөнки безнең сул якта хлор 3 атом алынган, уң якта берәү генә. Шуңа күрә тигезләр өчен алга куям 3-лене һәм натрий OH алдына да куябыз 3-лене. Димәк, безнең реакциябыз тигезләнде. Эрүчәнлек таблицасынан карадык. Тимер 3 гидроксиды безнең эреме һәм ул безнең булды кызгылт крен төстә. Барлыкка килде. 4нче кагыйдәгә күчәбез. Тыз плюс тыз, килеп чыга яңа тыз плюс яңа тыз. Димәк, бирелгән тызлар эри торган булырга тиеш, килеп чыккан тызның берсе эремәскә тиеш. Тәҗрибәне карап алдык без сезнең белән, тәҗрибәнең әйдәз реакциясын алабыз, язабыз. Без алдык сезнең белән аргентум NO3, көмеш 1 нитраты. Мин анарга куштым натрий хлориды, язабыз натрий хлор. Формулалар язылган дөрес, чөнки натрийның валентлыгы 1-гә тигез, хлорның валентлыгы 1-гә тигез. Формула килеп чыга натрий хлор. Мәк тыз плюс тыз, килеп чыга яңа тыз плюс яңа тыз. Килеп чыккан яңа тыз аргентум хлор. Ул безнең суда эреми, ак төстәге эремчек сыман утырым барлыкка килде. Валентлыгы 1-гә тигез, валентлыгы 1-гә тигез. Плюс барлыкка килә натрий NO3. Реакциянең тигезлеген карасак, реакция тигезләнгән. Тызларның алда химик үзекләренә күчәбез. Кайбер тызлар җылытканда таркалалар. Әлбәттә, булар карбонатлар һәм гидрокарбонатлар. Әйдәгез ике кагыйдә белән танышып бетәбез. Металл карбонатлары җылытып таркаткан вакытта барка килә нигез оксиды плюс углекислый газ. Беренче төркем төп төркемчә металларның карбонатлары таркалмыйлар җылыткан вакытта. Алар бар тик эриләр генә. Шуңа күрә эрегәнгә күрә без аларны алмыйбыз. Башка төркем металлары алар температурада таркалалар. Мәсәлән, алам магний карбонаты. Язабыз магний. Язам CO3. Магнийның валентлыгы 2, CO3-ның валентлыгы 2. Шуңа күрә формулабыз дөрес. Таркатабыз. Барка килә магний O плюс CO2. Гидрокарбонатларның таркалган карыйбыз. Металл гидрокарбонатын таркаткан вакытта металл карбонаты плюс углекислый газ плюс су барка килә. Мәсәлән, алабыз натрий гидрокарбонаты. Натрий HCOH. Натрийның валентлыгы 1, HCOH-ның валентлыгы 1. Шуңа күрә килеп чыга натрий HCOH. Температурада кыздырып таркатабыз. Барлыкка килә натрий карбонаты. Натрийның валентлыгы 1, CO3-ның валентлыгы 2. Шуңа күрә натрий 2 CO3 килеп чыга плюс
CO2 плюс H2O. Мәк тигезлейбіз. Натрий біздің оң якта 2, сол якка тигезлер үшін куябыз 2. Бар белән карасак, реакция біз тигезләнеп бетте. 6-нчы кагыйдәгә күчәбез. Кайбер тозлар безнең суда эрегән вакытта кристаллы гидратлар барлыкка китерәләр. Мәсәлән, алабыз купрум SO4, бакыр 2 сульфаты. Ул безнең ак төстәге порошок була. Суга салгачтан суда эри һәм ул анда зәңгәр су эреме барлыкка китерә. Мәк анда була безнең килеп чыккан формула арасында тапкыр чыгыш куелып языла. Тапкырланган 5 H2O. Менә бу сан, ул һәрбер тозның үзенә характерлы сан. Килеп чыккан матдә кристаллы гидрат барлыкка килде безнең. Шушы формулада язылган су кристаллизацион су дип атала. Тозларны куллану. Көпчелек тозлар сәнәгатьтә һәм көнкүрештә киң кулланыла. Натрий хлориды яки аш тозы. Кеше азык итеп куллана торган бердән-бер минераль чимал. Организмда тоз булмаса, физиологик процесслар бөтенләй бармый. Ул ионнар рәвешендә канда була һәм эритроцитларның эшен, мускулларда ярсынучанлык сәләтен тәэмин итә. Натрий хлориды сәнәгатьтә сода, хлор, натрий һәм башкаларны табу өчен кулланыла. Кадерле укучылар, без сезнең белән тозларның химик үзәкләре белән танышып беттек. Бүгенге алган белемнәребез сезгә ярдәм итәр дип ышанып каласы килә. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.